Яңа ел алдыннан тагын бір баланың хыялы тормышка ашты. Церебраль паралич диагнозы қойылған 6 яшьлек Тимур электр поезды машинисты булырга хыяллана. Республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгы хезмәткәрләре малайны һәм әнисен заманча поездда йөрергә чакырдылар. Хыяллар чынга ашканда билгеле хисләр ташып тора. Электр поездда көтеп алынган иң беренче сәфәрдә ул мактаулы урында, машинист ролендә. Тимур вазифаларын алдан ук өйрәнгән. Идарә пульты янында ул ышанычлы утыра. Соңгы модель пассажир поездында Тимур аэропортка кадәр барачак. Юлда 25 минут вакыт бик тиз үтә, әмма хәтердә озакка калыр. Малайның хыялын тормышка ашыручылар да дулкынлана. Транспорт министры Теләкләр чыршысы акциясында беренче тапкыр катнаша. Маленький человек, очень счастлив. Я думаю, вырастет очень хороший человек. Кичкенә бала бик бәхетле, теләге омтылышы зур. Ул бик яхшы кеше булып үсәр. Яңа ел алдыннан һәркем тылсымчы була ала. Балалар хыялын шәхсән һәм офлайн формада yolkajelaний.rf проекты сайтында үтәргә мөмкин. Акция 2021 елның февралена кадәр дәвам итәчәк. Чулпан Амири, Регина Софиуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.